Өлкеде бары тик рюкзак кына, юлга чыгам. Кайбир кийимдер белән иске рюкзак, бер карта һәм фотоаппарат, паспорт һәм янчык, шулай ук кичтә тамамланмаган хыял. Авыр багаж өйдә калды, җиңел йөрәк белән алга барырга әзер. Кая барганымны белмим, җир үскән урынга бар. Кай вакыт мин өйдәге уңайлылыкны сагынам, ләкин юлда мин үземне сән хис итәм. Таныш булмаган урыннарда мин үзем өчен яңа якны ачам. О, сәгатьченең багажы җиңел булырга мөмкин, ләкин истәлекләр бер тонна авырлыкта. О, сәгатьченең юлы озын булырга мөмкин, ләкин бер нәрсәгә дә үкенми. Бер урында кала алмыйм, ирек сөюче җан. Сәгатьче багажында сезнең алда тулы бер дөнья ачыла. Вокзалдагы эскәмияләрдә юклыс, таныш булмаган кешеләр белән ризык бүлешегез. Сүзләр үзара бәйләнмәгән булса да, елмаюлар аерманы җиңәргә ярдәм итә. Кунак йортлары, кунакханәләрдән мөһимрәк, тәэсирләр уңайлылыктан мөһимрәк. Көтелмәгән очрашулар иң бөек бүләккә әйләнәләр. Минем кайтыр җирем бар, бу сәяхәтне күңелрәк итә. Тик теләсә кайсы вакытта китә алуымны аңлау рухымны азат итә. Сәяхәтченең багажы җиңел булырга мөмкин, ләкин истәлекләр бер тонна авырлыкта. Сәяхәтченең юлы озын булырга мөмкин, ләкин бер нәрсәгә дә үкенмим. Бер урында кала алмыйм, ирек сөюче җан. Сәяхәтче багажында сезнең алда тулы бер дөнья ачыла. Кешеләр сорыйлар, сез кайчан төпләнәсез? Мин карарлык нәрсәм бар әле дип җавап бирәм. Кайберәүләр тамыр җибәрергә хыяллана, тик мин өйдә хәрәкәттә. Рюкзак авырайган саен мин аны җибәрәм һәм тагын җиңел сәяхәт итәм. Бәхет өчен күп кирәкми, мин һәм кызыксыну гына. Мин аэропорт капкасы аша үткән саен, минем күкрәгемдә дулкынлану күтәрелә. Киләсе тукталыш кайда булачак? Картаны җәеп кара да күрерсең. Сәяхәт бер кайчан да бетми, тормыш үзеннән үзе ул сәяхәт. Һәр мизгел яңа ачыш, һәр көн маһират.